Бүгінгі күн шын мәнісінде тантаналы һәм истәлекле көн дияргә мөмкиндер, дуслар. Чөнки Татарстан Республикасының Яшьләр эшләре министрлыгы белән берлектә районыбызда тәүге тапкыр яшьләрне җәлеп итү һәм үстерү максатыннан Медиастарт дип исемләнгән белем бирү курслары башланып китте. Слушаем, занимаемся, вникаем. И думаю, что встреча это не пройдет зря ни для кого, а знания, навыки, идеи, которые вы сегодня получите, помогут вам в будущем поставить цели перед собой и действовать. Руководитель команды, программный директор и спикер по направлению СММ Багаутдинова Айзиля Эдуардовна. Спикер по направлению фото Естафьева Валерия Олеговна. Спикер по направлению видео Хамидуллин Арслан Рамильевич. Давайте еще громче поаплодируем. Шрифты для, например, фотошопа, для других программ. Вот все эти шрифты можно использовать в этой программе, и это мега круто. Вообще обожаю. Вместо того, чтобы заходить в какую-то сложную программу и пытаться сделать там что-то, я всегда захожу сюда и просто оформляю. Bizim yanında балалар көбісі инде нәрсеге керек екен, бұл ойынға меңа келешекте нәрсе берер екен деген сұрау белән отырган. Меня зовут Евстафьева Валерия, я студентка Казанского инновационного университета имени Виталия Козьмовича Тимирясова. Здесь я выступаю как спикер в направлении фото. Хочу сказать одно, то что Медиастарт — это единственная та площадка, которая дает возможность именно и другим участникам, которые продвигаться в медиа. Здесь можно как раз таки бесплатно получить какие-то вот курсы, здесь можно узнать какие-то личные советы от медийных лиц. И надеюсь, что дальше это все будет продвигаться на всю планету. Бұл мастер-класслар ұшы, біз бұл мастер-класслардан өзімізге бек керекті һәм пайдалы мәгълүматлар аламыз. Сезгә? Миңа да бу креатив итеп калды. Мин үзем өчен бик күп белемнәр алдым. Һәм шушы юнәлеш белән кызыксынуга. Шанслысы, шушындан алган мәгълүматларны без үзебезнең шәһәрләрдә бик әйбәтләп кулланачакбыз дип уйлыйм, ышанып калам инде. Вот шулай. Бу шара дигәнебезгә бик зур рәхмәтле Асылга. Безне өйрәтүче, безне алып баручы һәм бу командага. Хәерле көн барыгызга да. Бүген 22 октябрь Баландыш мәдәният йорты базасында районыбызның Олимп яшьләр үзәге һәм шулай ук республикабызның Яшьләр эшләре министрлыгы белән берлектә Медиастарт исеме астында яшьләр өчен фото, видеосъемка һәм СММ юнәлешләре буенча белем бирү курслары бара. Бу курсларга килгәндә инде аның тудыру тарихы инде күптән минем башта йөргән иде, чөнки студент вакытында мин үзем дә шушы юнәлештә эшләп килдем. Фото, видеоларга төшердем үзебезнең университетыбызда. Һәм инде шушы мәдәният өлкәсенә эшкә кергәч, нәкъ менә авыл яшьләрен шушы өлкәдә үстерү, аларны авылга җәлеп итү, авылда да шушы ук юнәлештә эшләп була икәнлеген күрсәтү өчен шушы проектны тормышка ашыру турында уйлап йөрдем. Һәм инде безнең шушы елны республикабызның Яшьләр эшләре министрлыгы тарафыннан грант конкурсы оештырылды. Һәм шушы грант конкурсына заявка биреп, инде безнең шушы проектыбыз җиңү яулап алды, Аллага шөкер. Инде менә бүген нәтиҗәсе Баландыш мәдәният йортында районыбызның 70-кә якын яшьләре белем алалар.